Тапшыруыбызның беренче сәләме Павловка районы Туатар Шмалак авылына оча. Әлеге котлау хаты хөрмәтле якташыбыз Шафиев Иршат Абдулла улына багышланыр. Бүген ул үзенең алтын юбилеен каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан яраткан племянниклары Дамир, Сурия, Хафиз һәм Тимурчик котлыйлар. Мәскәү, Казан шәһәреннән килгән теләкләрне шәшми-түкми укып китәм. Әтиебезнең өлкән абыйсы булуына без иксез-чиксез килеш бик шатбыз. Кадерле әби бабабыз Абдулла Закир улы һәм Адлия Абдул кызына без шундый батыр һәм матур уллары өчен рәхмәт укыйбыз. Абыебыз әти-әнисен хөрмәтләп яшәгән михрибанлы бала да. Өлкән абый буларак үрнәккә куярлык кардәш тә, яраткан һәм яратылган тормыш иптәше дә. Өстәвенә ике бөркеттәй уллары Илмир белән Маратка бик кадерле әти дә була алды. Безгә килгәндә, шөкер, кардәшлек хисләрен саклап калырлык, ачык күңелле һәм киң йөрәге безнең юбилярның. Аның гаиләсе, кылган эш-гамәлләре белән без нык горурланып, аларны гел сагынып, кунакка килүләрен көтеп яшибез. Кадерлебез, сиңа тормыш үзе бишле куйды. Әлеге бишлегә шиксез син лаек кеше. Якыныбыз, рөхсәт ит матур юбилеең белән котларга, сиңа чын күңелдән исәнлек, саулык, кояштай озын гомер һәм олы бәхетләр телибез. Бала аныкларыңның хәсрәтен күрмичә, матур гомер ит. Абыема бүген бердән алтын бишлене куйдык. Аны чын күңелдән әле кайнар котларга булдык. Бар башлаган эшләреңне җиренә җиткерә ал. Шундый ук ачык күңелле, туры сүзле булып кал. 50 яшь ул, күп түгел бит, тик гомернең уртасы. Әле тагын шуның кадәр тик яшәп утырасы. Бәхетләрең тулы булып, якыннар янда булсын. Гомерләрең җырлар сыман матур агылып торсын. Июнь айы уртасында бәйрәм безнең гаиләдә. Абыебыз юбилеен каршылады тирәдә. Аңа хәле бездән килсә, бирер идек җиһанны, кояштай озын яшәтер идек әле без аны. Аның холкы бигрәк күркәм, эшләре сыкланырлык, гаиләсе дә таңнар калып үрнәкләргә алырлык. Ихлас йөрәктән исәнлек телибез иң мөһиме. Иминлектә уссын синең алда килер һәр көнең. Хөрмәтле Иршат Абдуллович, якыннарыгызның бар изге теләкләренә дә чын күңелдән кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Яшьлегем җилкәннәр җиге, соңлап булса да кайтасы иде, үткәнне булмый кайтарып инде. Йөгерә елларым, борылып карадым көзен яфрак коелса да, язда һаман уйларым. Өткән гомергә төрлесен туры килде күрергә. Сагыш капласа аяз күгенне, шатлык елмаеп ачты күңелне. Йөгерә елларым,
шуныйга, рәхмәт дөньяга, сөйгән ярыма, туганнарыма. Яшисең